Барыгызга да беренче чиратта бик зур рәхмәт. Олылап, зурлап, бөтен эшләрегезне калдырып, безнең Татарстанның башкаласы Казанга килүегез өчен. Безне бик куандыра, безнең милләттәшләребезнең Калининградтан алып Ерак Көнчыгышка, Владивостокка кадәр бик актив булулары. Безнең бу җыенда 700 кеше катнаша быел. Аның 600 600-е Россиянең төрле регионнарыннан һәм 100 кеше Татарстаннан. Бу җыеннарда без татар милләтенең, татар авылының, татар эшмәкәрләренең тормыш хәле, Киләчәктә нинди үзебезнең үсеш юнәлешләре бар, үсеш нокталары бар, аларны барлап, бер-беребезгә белән элемтәгә кереп, бер-беребез белән кооперация юлларын эзләп, киләчәктә үзебезнең тормышыбызны коруны, бигрәк тә җирдә яшәүчеләр, авыл җирлегендә яшәүчеләр үз кулыбызга алу турында сүз бара. Шуңа күрә мин барыгызны да тәбрик итәм, чын күңелдән котлыйм Татарстанга килүегез белән һәм безнең бүгенге Җыенның менә бу секциясе майданчыгы атала Терлекчелек һәм кошчылык юнәлешендә эшчәнлек. Проблема гади түгел. Бүгенге заманда сез барыгыз да беләсез, ашлык үстерүме ул, терлек асраумы ул, барысы дагын бик катлаулы халәттә. Сәбәбе бик гади. Илдәге халәт һәрберебезгә дә халәт булып килеп җитә гаиләләребезгә һәм шәхсән эшчәнлегебезгә. Әмма ләкин нәрсә генә булмасын, без барыбыз да аңлыйбыз, бездән башка безнең хәлебезне берәү дә килеп аңламас. Үзебез дөрес оешсак, матур эшләр һәм фикерләр белән яшәсәк, безнең тормышыбыз да матур һәм тәртипле булыр. Бу безнең милләткә, татар милләтенә хас күренеш. Бүгенге җыенда безнең 16 кеше чыгыш ясарга тиеш язылган кешеләрдән. Мин таныштырып китәсем килә Хаҗипов Нәҗип Нәкыйп улы белән. Ул Татарстан авыл хуҗалыгы министрының урынбасары терлекчелек буенча. Безнең монда күп кенә милләттәшләребез, регионнардан килгән милләттәшләребез дә чыгыш ясар. Бүген без терлекчелек һәм кошчылык турында сөйләшербез. Без бүген Кошчылык һәм терлекчелектә азык әзерләү темасы проблемаларын да күтәрербез, технологияләр проблемаларын да күтәрербез. Шул ук вакытта иң зур байлык җир булса, икенче зур байлык анда эшләүче кешеләр. Без татар авылларының хәле һәм этнотуризм проблемаларына да, агротуризм проблемаларына да кагылырбыз. Ни өчен? Чөнки ул бүгенге көндә яңа коммуникацияләр, механизмнар ясау ысулы да. Шуңа күрә фикерләрегезне тулы итеп, дөрес итеп, курыкмыйча әйтергә кирәк. Без монда фикерләшергә килдек. Һәм инде без татарлар, мөселман халкы буларак, без бүген монда хәләл азык турында да фикер алышырбыз. Чөнки бу юнәлеш инде ул үзеннән-үзе азыкның без җитештергән сыйфатлы булуы турында сүз бара. Әйтергә кирәк, менә сез безгә, Татарстанга Яз алып килдегез. Сез килгәннән соң инде ул ныклап, ныклы адымнар белән алга таба барачак һәм инде без уйлыйбыз, бер 20-25 көннән, бер айдан соң чәчүгә дә керешербез дип, безнең көньяк районнар. Шулай бит? Бу теге язның беренче билгеләре дип әйтәсем килә. Язның беренче билгеләре. Хөрмәтле дуслар, миңа бирелгән вакыт эчендә мин 10-15 минутта кыскача гына республиканың кайсыбер цифрлары белән таныштырып китәрмен сезне. Программаларны карап чыктым. Күп әйберләрне кабатларга тырышмыйм. Ну, кайберләрен менә авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан нинди эшләр эшләнә, аларга кыска гына информация бирәм. Вакытыгыз сезнең бар. Мин бүген иртәгә монда, анда-монда җыенмыйм. Кирәк булса, аерым керерсез. Башка елларда андый ниләр була торган иде, чөнки шушы кыска гына вакыт эчендә безнең менә төрле форма бирелә торган дәүләт ярдәмнәре, алар турында сүзләр күп була. Мин үзем крестьян-фермер хуҗалыклары белән турыдан-туры эшләмим. Аның буенча безнең икенче урынбасарыбыз бар. Ну, кайбер әйберләрне беләм. Бик кирәк булса, тоташтырып, нинди сезгә мәгълүмат кирәк, нинди методический рекомендацияләр, Постановление шушы көндә чыгарачак, без аларны сезгә, әлбәттә, бөтенесен дә бирергә әзер. Бернинди яшерә торган әйберебез юк, сездәге шикелле дип беләм, башка җирләрдә. Чөнки без республиканың төрле өлкәләре, республикалары белән көндәлек торабыз, связьда алар белән көндәлек. Торабыз һәм аралашып яшибез. Мәскәүдә авыл хуҗалыгы министрлыгында бик еш чакыралар, анда очрашабыз. Ну, гомумән, безнең республикада бүлгәнебез юк. Менә монысы зур хуҗалык дип, менә монысы фермер, менә монысы шәхси хуҗалык дип. ЛПХ турында сүз алып барам инде, аңлашыла шулай. Шулай итеп, бергәләп матур гына эшләп ятабыз. Мин Котдусов Габделәхмәт, Биектау районының Ямаширмә дигән авылыннан, татар конгрессында катнашам. Төп шөгылем минем авыл хуҗалыгы туризмы белән шөгыльләнү. Үзем фермер 92 нче елдан бирле. Соңгы 5 елны, 5-6 ел инде шөгыльләнәм авыл хуҗалыгы туризмы белән. 16 нчы елда безгә 8 меңгә якын кеше килде ел дәвамында. Күрсәткечләр һаман алга бара. Бу бүгенге көндә авыл хуҗалыгы туризмы, минем уйлавымча, иң алдынгы юнәлешләрнең берсе булырга тиеш дип уйлыйм. И менә дальше киләчәктә дә инде шушы тармакта юнәлештә эшләргә, һаман да яңалыклар белән инде, һаман да үзебезнең терлекләрнең баш санын арттырып, Туристларга бөтен булган, килгән туристларга бөтен булган ниләрне, мөмкинлекләр биреп инде аларга яшәргә дә безнең урыннар бар, кунак йортлары бар, безнең авыл мунчалары да бар, бөтен мөмкинлекләр булдырылган. Без һәрвакыт әзер кунакларны каршы алырга. Мин Сафин Илдар Фаткулович, Саба районы Юлбат авылыннан тарих укытучысы. Мондый форумда инде мин икенче тапкыр катнашам. Монда килүнең максаты тарихчы буларак та, аннан менә мин бер ел инде татар аты асрыйм. Татар атын аны өйрәттем, аны чабышка әзерлим. Киләчәктә мин Татар атларына зур өметләр баглыйм. Сабан туйлар безнең федераль сабан туйлар, республикадагы нидәге сабан туйлар башланып китәргә тиеш, минемчә. Татар аты номинациясе аерым булырга тиеш. Авыл атларыныкы аерым, татар атларыныкы аерым, нәселле атларыныкы аерым. Менә шундый итеп максат безнең киләчәктә милләтнең горурлыгы булган татар атын булдыру, аны күтәрү. Шулай булыр да дип өметләнәбез. Мин Фәрит Нәбиуллин булам. Мин үзем инде Карабашта яшим. Атларым минем Лениногорский районында. Мин монда килдем бу җыенга татар атлары мәсьәләсен күтәрергә. Аны без инде хәр мин өченчегә киләм монда. Аларны без күтәрдек, кешеләр бара безнең. Ну, әйтик инде, аны планга тагын да дөресрәк дөрес салып, менә дәвам итәргә, эш ничек эшләргә кирәк икән, шуны Шушы сүзне күтәрермен дип килдем инде. Өметләнәм, безнең республикада үзебезнең аты кайтарга яңадан кайту кирәк, ул булды, аны кайтарып таратырга кирәк. Һәрбер авылда, хәзер һәрбер бәләкәй бала, авыл егете, авыл кешесе аны асрарга мөмкинлеге бар. Аның табигый ул бик яраклаша безгә. Шуны күтәрергә, аның турында Тема дәвам иттерергә кирәк дип килдем.